Юршолы шәһәрендә ата-аналар комитетларының Тату сыйныф серләре республика бәйгесенең ярым финалы узды. Ярышта Мөслим лицейының 7 А сыйныфы укучылары һәм ата-аналары катнашып, беренче урынны яулады. Biz indi әзерләнәбез әйткәнемчә декабрь аеннан ук. Бу инде бердәм көч. Сценарийын безнең Ләйсән Радиловна язды. Биюне, гомумән сәхнәдә балаларның, әтәнләрнең үз-үзенең тотышларын Ксения Викторовна куйды. Һәм инде менә бөтенебез дә җиңү теләге белән янып, актив катнашып, бөтен тырышлыгыбызны куеп әзерләнгәнгә күрә без инде җиңүгә ирештек. Һәрбер класс җитәкчесе өчен үз классы ул иң яхшы, иң якын. Бу конкурс безне берләштерде, әти-әниләрне берләштерде, балаларны берләштерде, безне бердәм бер гаилә итте. Анда конкурста без катнаштык, безне бу конкурс бер гаилә итте. Без һәр бер-беребезне нык яратабыз, ныграк та инде. К победе нас привела, наверное, именно дружба. То, что мы все были вместе. И ученики, и родители, и учителя в одной команде, дружно друг рука об руку, готовились, занимались и достигли цели. Дай Бог нам дальше пройти и в финале занять хорошее место. Тату сыйныф серләре 2024 бәйгесенең беренче өлешендә командалар ата-аналар комитетларының мәктәп белән тәрбия эшчәнлегендәге бердәмлеген, традицион гаилә кыйммәтләрен күрсәтте. Жюри Мөслим командасының бердәмлегенә, бер-берсенә ярдәмчел, үзара җылы мөнәсәбәттә булуларына соклануын яшермәде. Бүген җиңүче сыйныфның егет-кызлары ярышның финалына әзерләнә. Дәресләрдән бушаган арада репетиция ясыйлар, чыгышларын шомарталар. Бәйгенең финал өлеше 15 май көнне Лаеш районында үтәчәк. Җиңүче команданы сыйныфлары белән ял итү өчен Кара диңгез буена ял юлламасы көтә. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.